Әтәш белән төлке. Көннәрдән бер көнне әтәш батыр китәклеген калдырып, дөнья күрер өчен авылдан читкә чыккан. Анда бер койма өстенә менеп, ары-бире каранып, дөньяның иркенлегеннән, сахраның хушлыгыннан кәефе килеп, канатларын кагып кычкырып җибәргән. Ул тирәләрдә бер төлке яшәп ята икән. Әтәшнең тавышын ишетеп, моны миңа Ходай бирде дип, төлке койма төбенә килгән. Сиңа ни кирәк, ни йомышың бар? Мин шәһәрдән кайтып киләмен. Синең бик хуш авазыңны ишетеп, тавышыңнан ләззәт алыйм дип яныңа кердем. Шәһәрдә бер яңа хәбәр ишеттем. Шуны сиңа җиткерергә ашыктым. Ул нинди хәбәр? Сөйләшә, ишетим. Шушы көннәрдә патша хәзрәтләре фәрман кылган. Минем биләмәләремдәге, ягъни кул астындагы бар халык бер-берсе белән дус булсын, тату торсын, күңелләрендә усаллык тотмасын, көчле көчсезгә кул сузмасын, арыслан дөянең муйнын үзмәсен, эт төлкенең тунын йыртмасын, төлке тавыкны бумасын, тилгән чыпчыкны алмасын, бүре белән куй бер абзарда торсыннар, күгәрчен белән карчыга бер ояда тыныч көн күрсеннәр дип боерган. Шулай булгач, безнең арабызда да дошманлык булырга, күңелләребездә бер-беребезгә карата яманлык яшәргә тиеш түгел дип беләмен. Әтәш дус, син койма өстеннән төшеп, минем яныма кил, дусларча кочаклашыйк. Патша фәрманын җиренә җиткергәнне илгә күрсәттек. Әтәш исә төлкенең сүзләрен ишетмәгәндәй койманың икенче ягына карап тора имеш. Һай! Әтәш дус! Синең әллә патша фәрманын исәпкә аласың килмиме? Минем әйткән сүземә колак та салмыйсың. Туктале, авыл ягыннан арык тунлы, зур колаклы, озын койрыклы бер җанвар бу якка таба шабып килә. Шул нинди хайван икән дип хайран булып карап торамын. Төлке бу сүзне ишеткәч, әтәшне аулау кайгысы калмый. Ул үзенә сыенырга урын эзли башлый. Ник тынычсызланасың? Туктап тор, монда килсен, күрик, ул нинди хайван икән? Әтәш дус, сүзеңә караганда, ул эткә охшыйдыр. Аның белән күрешүдә хәер юк. Килеп минде күрә калса, тунымны йыртмый җибәрмәс. Син ни сөйлисең? Патша беркемгә золым итмәсен дип буйырган дигән идең. Алай булгач, этнең ни куәте бар безгә тияргә? Әллә ул падишаһның фәрманы белән килешмәскә уйлаганмы? Ансы дөрес. Шулай булса да,
аңа күренмәвең хәерлерәк. Ихтимал, ул патшаның фәрманын әле ишетмәгәндер. Шулай итеп, әтәч төлкенең явыз хәйләсеннән котылган имеш. Борын заманда зур карурман эчендә яшәгән ди бер убырлы карчык. Аның бер улы белән Гөлчәчәк атлы килене булган ди. Карчык бик явыз булган, гомер-гомергә яхшы кешеләрне аздырып, батырларны юлдан яздырып йөргән ди. Карчыкның улы анасының явызлыгына түзә алмыйча дөнья гизәргә, бәхет эзләргә чыгып киткән ди. Гөлчәчәк әниләрен бик сагына икән. Тик аны кайнанасы убырлы карчык бер җиргә дә чыгармый икән. Үзе төннәрен яхшы кешеләрне аздырырга, батырларны юлдан яздырырга чыгып киткәндә, киленен өендә бикләп калдыра икән ди. Төннәрдән бер төнне убырлы карчык ниндидер явызлык эшләргә чыгып киткәндә, ишеккә йозак салырга оныткан ди. Көлгә салган күмәчләрен дә калдырып киткән имеш. Аның чыгып китүе булган, ишекнең ачык калуын белгәч тә, Гөлчәчәк әниләренә китәргә җыена башлаган ди. Урман эче бик якты, күктә айлар калыкты. Көлдән күмәч аламын, әниләргә барамын, әниләргә барамын. Шулай җырлый-җырлый куенына төше күмәч кыстырган да әниләренә кунакка чыгып киткән ди. Төн киткән, көн киткән, бара торгач байтак җир үткән. Ул арада убырлы карчык кире әйләнеп кайткан да, килене артыннан куа чыккан ди. Сары бүре төсенә кергәндә, җирне исни-исни чабып киткән ди. Чаба торгач, киленен куып җиткән ди. Гөлчәчәкнең каршысына төшкән дә, калын тавыш белән улап җибәргән ди. Көлтә кайрагам, булгый улаем. Күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым. Калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккан. Күмәч биреп кенә котылыр иде дә,
ул вакытта инде аның күмәче дә калмаган. Ары карангандый, бире карангандый, якында гына тузак башлы, кош эчле зур бер карама күргән дә, шул карамага ялына башлагандый. Әйләнмәле карама, бәйләнмәле карама, соры бүре куып җитте. Яшерсәнә карама, яшерсәнә карама. Әйләнмәле карама Гөлчәчәкне бик кызгангандый. Тиеннәр чикләвек җыеп, ярканатлар көн уздырып чыга торган кечкенә генә куышның ишеген ачып җибәргән дә, Гөлчәчәк шул куышка кереп качкандый. Соры бүре карама төбен тырный-тырный улаган да, Гөлчәчәкне чыгара алмагач, таң алдыннан өенә кайтып киткәндий. Ул арада таң аткан, кояш чыккан көн булган. Гөлчәчәк карамага рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Бара торгач, кич булган, соры бүре килененең изеннән исни барып, тагын куып җиткән. Гөлчәчәкнең алдына төшеп, тагын улап җибәргәндий. Көлтә койрыгым, булгый улаем, күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым, калҗа турайым. Гөлчәчәк бик курыккандый. Ары каранган, бире каранган да, түгәрәк аланда бик матур бер күл бар икән. Гөлчәчәк шул күлгә ялына башлагандый. Түгәрәк olan көмеш күлнең суы мул. Соры бүре куып җитте. Яшерсәнә көмеш күл, яшерсәнә көмеш күл. Көмеш күл Гөлчәчәкне бик кызгангандый. Тирән суын айкалдырып, дулкыннарын чайкалдырып, Гөлчәчәк басып торган җирне тирән су белән урап алган. Соры бүре күл читендә бүленеп калгандый. Соры бүре күл читен тырный төн буе улаган да, Гөлчәчәк янына керә алмагач, таң алдыннан тагын өенә кайтып киткәндей. Ул арада таң аткан, кояш чыккан көн булган. Гөлчәчәк көмеш күлгә рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Баргандый, иртә киткән, кич киткән, китә торгач, урманның кырыена ук чыгып җиткән. Инде әниләренең өй түбәләре күренә башлагандый. Тик шул урында соры бүре тагын куып җиткән дә, бу юлы бигрәк тә каты ачуланып, улап җибәргәндей. Көлтә койрыгым, булгый улаем, күмәчемне ошатмасаң, калҗа турайым, калҗа турайым. Инде монда кайтып җиткәч тә, әниләренне күрмичә үләрмен микән соң? Шулай җылап утырганда, куш кайын башына бер сыерчык килеп кунгандый. Гөлчәчәк сыерчыкка ялына башлаган. Аламуен сыерчык, кыламуен сыерчык, чәч бөртегем әманәтем, илтеп бирче сыерчык, илтеп бирче сыерчык. Гөлчәчәк сыерчыкка бер-ике чәч бөртеген алып биргәндий. Сыерчык аны алып Гөлчәчәкләрнең әниләренә ышып киткән дә, чәч бөртеген аларның капкаларына элеп куйгандый. Гөлчәчәкнең абыйсы капка төбенә чыккан икән, чәч бөртекләрен күреп алган.
Кара юргам кашынып торганда ял бөртекләрен калдырган икән дип, шәш бөртеген алып кереп, думбырага кыл итеп тарткан ди. Гөлчәчәкнең җиңгәсе думбраны аяк тибеп би-би уйный башлагач, думбра кылы Гөлчәчәк булып җырлап җибәргән. Би-би уйнама, билгедәем авырта. Тибә-тибә уйнама, түбәләрем авырта. Би-би уйнама, билгедәем авырта. Моңа җиңгәсенең исе киткән. Әбәү, бу думбрага ни булган? Шулай диеп, думбраны иренә биргән. Ире ширтеп уйный башлаган икән, думбра тагын җырларга тотынган. Басма, абыем, башкынаем авырта. Ширтмә, абыем, шешкенәем авырта. Урман буе кушкаенда сеңлең бар. Кушкаенның төбендә кайнанам убыр бар. Думбраңны куй, абый, кушкаенга кил, абый. Шуннан соң абыйсы, карасана, Гөлчәчәк сеңлем харап була язган бит дип, шукмарын алган да, бүре тибә торган атына атланып, урман буена чапкан ди. Ул барып җиткәндә, сары бүре кушкаенның тамырларын актарып бетерә язган. Кушкаен менә авам дип кенә тора икән. Гөлчәчәкнең абыйсы сары бүрене бәреп үтергән дә, Гөлчәчәкне өйләренә алып кайткан ди. Шуннан бирле Гөлчәчәк бик әйбәт гомер итә башлаган ди. Бүген барып, кичә кайттым, мин дә булдым аларда. Сый-хөрмәт бик дан булды. Ашатканнары май, эшергәннәре бал булды. Ике мишкә бер чүмеш, теләсәң күпмеш. Тик авызга эләкми, мыек кына чылана. Һөнәрле үлмәс. Әүвәл заман булган ди бер бик ярлы кеше. Аның булган ди 3 улы, әйберләрдән бер балтасы, бер көрәге, бер баш мунчаласы булган ди. Бу кеше бик картайып, үлем түшәгенә яткач, улларын чакырып мал бүлгән ди. Улы улына биргән ди балта, уртанчысына биргән ди көрәк, кичесенә биргән ди бер баш мунчала. Аталары үлгәч, улы балтасын алып чыгып киткән ди. Балта минем кулымда, ишрамасмы юлымда, йорт кыручы бер адәм, салып бирәм кулыңа, матур чыдам бер кура, арзан гына бәһәсе, сатулашма бәясен. Бара торгач, барып җиткән ди бер авылга. Бер бик бай кеше үй салдырган ди. Тик өйнең тәрәзәсе юк ди, кояш бердә керми ди. Бу бай яллаган ди 2 хезмәтче, өйгә иләк белән кояш яктысын ташырга кушкан ди. Хезмәтчеләр ташыйлар ди, иләк белән яктыны ташыйлар ди, тик кояш яктысы күләгә җиргә керергә теләмәгән. Моны күргәч, балталы теге кеше байга әйткән ди. Үзем өеңә кояш яктысы керттермен, күпме акча бирәсең дигән ди. Бай әйтте ди. Кояш чыккач та өемә якты кереп, кояш байыганчы бетми торса, 1000 тәңкә акча бирәм дигән. Теге кеше балтасы белән бай өйнең 3 ягына 6 тәрәзә кисеп, пыяла куйган ди. Өй якты булып киткән ди. Өйне ясап бетергәч, моңа бай 1000 тәңкә акча биреп җибәргән. Бу бик байып, сөенеп, авылына кайтып киткән ди. Буларның уртанчылары агасының байып кайтканын күргәч, туктале, миңа да әти көрәкне тикмәгә генә бирмәгәндер дип, көрәген күтәреп,
чыгып киткән ди бу. Көрәк минем кулымда, очрамасмы юлымда, ашлык суктыручылар, сугарам да җилгәрәм, будай, арпа, арышны, кирәк булса җир казым, шундый хәтәр көрәгем. Бик узак бара торгач, барып җиткән ди бу бер авылга. Бу авылда олы Иделнең бузы өстендә кыш көне бик күп ашлык сукканнар ди. Көн бик суык, буларның көрәкләре юк ди. Ашлыкны кул белән җилгәрәләр ди. Бу ашлыкны ике атнада җилгәреп бетереп булса бик ярар иде дип сөйләшәләр икән тегеләр. Теге кеше моны ишеткәч тә, ни бирәсез? Үзем 2 көндә җилгәреп бетерәм ди. Шуннан соң тегеләр ашлыкларның яртысын бирмәкче булганнар ди. Бу кеше ашлыкны көн ярымда җилгәреп сугып бетереп, ашлыкны алып кайтып киткән ди өенә. Бу агасы да байып кайткач, кеше энеләре дә мунчаласын күтәреп, су буйлап менеп киткән ди. Қолда минем мунчала, юар шәпләп мунчада, ишәм аркан, үрәм жүгән, дилбегәдер, аркалык, шак катыр, бөтен халык дип җырлый икән үзе. Бара торгач бер бик олы күл янына туктаган бу. Бу күлне әввәлдән үк пәриле, җенле дип йөртәләр икән ди. Бу кеше туктаган да мунчаласыннан бау ишә башлаган ди. Бу азрак ишкәч чыкты ди күлдән пәри баласы. Шуннан бу мунчала ишә торган кешедән сораган ди. Агай, бу бау нигә сиңа? Дигән. Бу кеше әйткән ди. Менә бу сезнең күлне күккә асып куям әле дигән. Теге пәри баласы күлгә кереп бабасына әйткән ди. Бабай дим, харап булдык. Бер кеше безнең күлне күккә асам дип бау ишә анда. Бабасы әйткән ди. Курыкма балам. Бар, кара. Бауы озынмы? Бауы озын булса, сез аның белән йөгерешәсез. Кайсыгыз узса, шул җиңгән булыр дигән. Теге кеше пәри кереп киткәч, озын бауның 2 башын бергә төйнәгән ди. Аннары артына әйләнеп караган ди. Караса, ни күрсен, 2 куян тау буендагы бер тишеккә кереп утырган ди. О кеше ипләп кенә өстендәге күлмәген салганда, изүен җиңен бәйләп, теге куяннар кергән тишеккә итәген куеп тайт дип кычкырган ди. 2 куян икесе дә атылып чыкканнар да күлмәккә килеп кергәннәр ди. Бу кеше күлмәк урынына өстенә чикмәнен киеп, күлмәгенең итәген куян чыкмаслык итеп бәйләп куйган ди. Ул арада пәри баласы да чыккан. Чыкканда кычкырган: "Кая әле агай? Бауың озынмы?" дигән. Теге кеше пәри кулына бауын тоттырган ди. Пәри бауның озынлыгын кулын шудырып карый икән, бауның очы юк ди. Шуннан соң пәри әйткән: "Әйдә, агай, йөгерешкә. Кем узса, шул җиңгән булыр" ди. "Ярар" дигән кеше. "Менә минем үземнең урынга йөгерешкә җибәрәсе 2 айлык улым бар" дигән. Һәм күлмәк итәген шишеп, куянның берсен чыгарып җибәргән. Hey, пәри, куян артыннан куа киткән. Кая инде ул куянны тоту? Әлсерәп беткән пәри, вах килеп, хәле бетеп, кайтып җыгылган ди. Бу кеше пәри килгәнче күлмәгендәге 2нче куянны алып, алдында сыпырып сөйеп утыра икән. "Гөлкәем, бик каты җигердеңме ни?
арыгансыңдыр шул, җенне җиткермәдеңмени? Дип мактый икән. Пәринең исе киткән ди. Пәри тагын йөдәп бабасының янына кергән. Бабай, теге кешенең 2 айлык улы бар икән. Йөгерешкәндә ул да минне узды, җитеп булмады. Без җиңелдек дигән. Теге карт пәри көрәшергә кушкан. Ына-гына. Яшь пәри чыккан да ди, теге кешегә әйткән ди. Әйдә, агай, алайса көрәшеп карыйк. Кеше әйткән пәри баласына. Бар, әнә тегендә кискәгә таш белән атта. Әйдә көрәшик дип кычкыр. Шунда минем карт бабам юкә җуынып утыра. Шуның белән көрәшерсең дигән. Теге пәри кискәгә таш аткан иде ди. Аюның башына тиде ди. Аю ачуланып чыгып ябышты ди бу пәригә. Эй, шуннан соң куркып пәри көчкә качып котылды ди. Тагын бабасы янына йөгереп кергән ди пәри баласы. Бабай, аның теше төшеп беткән бабасы да мине җиңде. Һич кенә дә аларны җиңеп булмый. Бабасы моңа 40 путлы тимер таяк биреп чыгарган ди. Чишегез. Кайсыгыз югарырак менгезә? Эш шуныкы булыр дигән. Пәри чыккан да таякны чиеп җибәргән. Таяк күз күрмә җиргә менеп, яңадан булар янына килеп төшкән ди. Таяк төшкәч, теге кеше чимичә таякка таянып тора икән. Шуннан пәри әйткән. Нигә чимисең, агай? Без җиңдек түгелме? Кеше әйткән ди. Туктале, пәри дус, әнә теге булып килеп җитсен инде. Шуның өстенә шушы таякны ташлап җибәрмәкче булам. Шуннан пәри курка калган. Ташлый күрмә, брук, бабай ачуланыр. Нишләрбез без шул тимер таяксыз дип ялвара башлаган. Шуннан соң ул таякны алып кирип бабасына биргән. Бабай, таякны теге кеше аздан гына булыт өстенә салып җибәрмәде. Мин шундый курыктым. Бабасы әйткән. Сора. Күпме акча кирәк икән аңа? Теге чыгып сораган. Кеше әйткән. Менә шушы эшләпә тулы көмеш алтын тәңкә булсын. Шул җитәр дигән. Пәри кирип киткәч, теге кеше эшләпәсенең төбен тишеп, тирән генә баз казыган да, шул тишек эшләпә белән базның авызын томалаган ди. Эй, пәри, шул эшләпәгә акча, алтын, көмешне ташый икән, көчкә тутырган. Базы тулгач, теге кеше базның авызын каплап кайтып киткән ди. Шуннан күршедән ат алып, алтын тәңкәләрне бер көндә көчкә ташып бетергән ди. Башмак. Борын заманда бер бабай яшәгән. Аның бер малае булган. Аталы уллы яшиләр булар бер начар гына өйдә. Үләр вакыты җиткәч, бабай малаена әйтә. Балам, минем сиңа калдырлык бер нәрсәм дә юк инде. Тик бер башмагым гына бар. Кая барсаң да шуны калдырма, ул сиңа кирәк булыр. Озак та үтми, бабай үлә, улы ялгыз кала. Егеткә атасы үлгәндә 15-16 яшьләр була.
Егет уйлый да, дөнья гизәргә чыгып китәргә була. Әтисенең сүзен исенә төшереп, туктады. Кая барсаң да, башмакны үзеңнән калдырма дип әйткән иде бит ди. Башмакны биштәренә салып, юлга чыгып китә бу. Аягына кияргә бер нәрсәсе дә булмый моның, ялан аяк китә. Бара-бара, моның аяклары авырта башлый. Биштәрендәге башмагы исенә төшә. Туктады, башмакны алып кием әле ди. Башмакны алып кисә, аягына җиңел булып китә. Башмак үзе атлап бара, үзе музыкада уйный башлый. Моның күңеле ачылып китә хәзер. Ярый, бу шулай бара торгач, моңа бер кеше ышырый. Ерактан карап тора бу, шул хәтле шәп килә, исе китә моңа. Туктале ди теге кеше, бу миңа башмагын сатмас микән ди. Уен көлке белән килә бит егет. Әлеге кешенең кулында бәләкәй генә янчык белән алтын булган икән. Башмагын бирсә, шушы алтынымны бирер идем дип килә инде бу. Килеп туктыйлар кара-каршы, ял итәләр. Бу кеше әйтә: "Син бу башмагыңны миңа сат. Мин сиңа аның өчен алтын бирермен" ди. Алды егет. Сата бу башмагын. Теге кешенең башмакны аягына киюе була, йөгертеп алып китә башмак. Һич туктый алмый бу. Көч хәл белән бер тал янына барып туктый да, башмакны салып кулына тота. Эй, бу шайтанлы башмак икән. Үзенә кире илтеп бирим әле ди. Егет юлда моны карап утырган була. Теге адәм йөгертеп кулына башмакны тотып килә дә атып бәрә. Мә, башмагың шайтанлы икән, үзеңә булсын дип әйтә дә, үзе йөгерә бирә. Егет тегенең артыннан кычкыра: "Мә, хит алтыныңны ал" ди. Теге артына да, алдына да карамый китеп бара. Алтынны да, башмакны да алмый. Егет кабат башмагын киеп, уен көлке, музыка белән барып җитә бер шәһәргә. Бер бәләкәй генә өйгә керә, өйдә бер карчык утыра. Шәһәрдә нинди хәлләр бар, әбей? Ханның бер малае бар иде. Шул малае үлде. Оның үлгәненә 15 ел инде. Бөтен шәһәр халкы кайгыда, көлергә дә ярамый. Хан үзе дә сөйләшмәй, көлмәй. Ничек алай? Аны юатырга кирәк. Үлгән кире кайтмас, үлгән артыннан барып булмас. Аның күңелен ачарга кирәк. Мин анда үзем барыйм әле. Белмим, улым. Белмим, хан йортына барсаң, оның вәзирләре сине шәһәрдән куарлар бит. Ярар. Бу китә урам буйлап хан йортына таба. Башмагын кигән, уен көлке музыка белән бара бу. Шәһәр халкы моны күреп исе китә. Бу нинди кеше булай? Уен көлке белән килә диләр. Хан йортына җиткәндә, ханның атка атланган, кылыч таккан вәзире моны куа башлый. Халыкны бозып, уен көлке белән нишләп йөрисең ди. Моны тәки шәһәрдән куып чыгара бит вәзир. Шәһәр читенә чыккач, утырып уйлый егет. Мин нишләп вәзир куганга карап киттем әле? Тукта, яңадан барыйм. Мин ханның күңелен табарга тиеш дип, яңадан хан йортына таба китә бу.
әлеге ханның капка төбенә килеп туктый уен көлке белән. Тагын вәзир күреп куып җибәрә моны. Егет шәһәр читенә чыгып бераз утыра да яңадан китә. Мине вәзир генә куды бит әле. Мин ханның үзен күрергә телим дип карар кыла. Уен көлке белән хан капкасы төбенә барып туктый. Хан бер үзе баскычка чыгып утырган икән. Хан сорый солдатлардан. Бу нинди тавыш? Бер малай килгән. Шулай уен күрсәтеп йөри. Әлеге хан моны йортына чакырта. Егетне кертәләр. Хан шәһәрендәге халыкны җыйдыра, мәйдан ясатып әйтә халыкка. Булай яшәргә ярамый. Халыкның күңелен күтәрергә кирәк ди. Егетне куган вәзир дә килеп чыга мәйданга, килеп чыга да вәзир әйтә. Әллә бу малай үзе уйныймы? Аның аягында шайтан башмагы, шул башмак уйный бу музыканы. Аны шәһәрдән куарга кирәк ди. Хан әйтә. Алай булгач, син шул башмакны киеп кара әле. Әлеге вәзир башмакны алып кия дә биргә төшә. Биргә дип бер аягын күтәрсә, икенче аягын кузгата да алмый бу. Башмак битә дип әйтәсең. Нигә үзең биимисең? Башмак биткәч. Хан шулай дип көлә вәзиреннән. 15 ел буена көлмәгән ханның күңелен ашкан, көлдерткән өчен хан егетне үзенең йортына ала, кызын бирә. Хан үлгәч, халык егетне аның урынына утырта. Вәзир ханның үлгәнен көтеп йөргән икән. Ул үлгәч, аның урынына үзе утырып, кызын алмакчы булган икән. Шуның өчен егетне үтермәкче булган икән. Егеткә казыган чокырга вәзир үзе төшкән. Хан вәзирне йортыннан куып җибәргән ди.